Иң затлы тоналарны Саба районының Шытсу хуҗалыгында үстерәләр. Бу ярлыкны аларга хәзер рәсми рәвештә дә тагарга мөмкин. Казанда эшләгән Агро-Волга халыкара агросәнәгать күргәзмәсе кысаларында сыерлар арасында Агро-Волга шибәре бәйгесе дә үткәрелде. Саба районы данын биредә нәкъ менә Шытсу хуҗалыгы тонасы яклап, җиңүче дипломына лаек була. Sütlü sıyırlar, şiber tonalar Саба районының Шытсу хуҗалыгында үстерелә. Тирлекчелек соңгы вакытта менә шундый юнәлешләрне дә кылышлый. Флорид Кашапов яшь белгечне җитәкче итеп биредә әле язын гына билгелиләр. Үзе дә эшнең асылына төшенеп, кул астында хезмәт куючы өлкән хезмәткәрләрнең тәҗрибәсенә таянып, алга барган көннәре. Эш комплексны берләштергән хуҗалыкның югары Шытсудагысы белән Нәҗип Гарипов идарә итә. Безнең югары Шытсу комплексында бүгенге көндә 1300 баш мөгезле электрлегебез бар. Шуларның 565 сыерыбыз бар. Бүгенге көндә 545 сыер савабыз. Бер сыерга 29 литр ярым туры килә ул. Шытсу хуҗалыгы тонасы Казан Экспода узган Агро-Волга халыкара агросәнәгать күргәзмәсенә сайлап алына. Һәм ул анда сыерлар арасында оештырылган Агро-Волга шибәре дип аталган моторлык бәйгесендә катнаша. Без инде бу номинация, бу конкурста катнашабыз 4 ел. Монда безне шул племенный хуҗалыкларны җыялар инде безнең. Саба районы буенча монда Саба районыннан яклап безнең хуҗалык бар инде. Җиңүче тонаны тәрбияләгән тирлекче Станислав Грищук бирегә гаиләсе белән Малмыш шәһәреннән килеп төпләнә. Хуҗалыкта беренче елын эшли. Шушы вакыт эчендә ул үзен бик тырыш, мал җанлы кеше итеп күрсәткән. Бер ай буе тонаны подиумда йөрергә өйрәтүче, кулга ияләштерүче дә ул. Ел сайын Галштин токымлы 60 буаз тона саталар. Бүгенгә районның Яулаштау хуҗалыгына 35 тона үстереп биргәннәр. Берсен республика бәйгесендә сатып кайтканнар. Тагын 24-те озатырга әзерләнеп куелган. Хуҗалык тона саткан хисапка керемнәр туплый, тормышын алып бара. Авыл бетмәсен өчен тырышабыз. Ферма бетсә авыл бетә бит. 3-4 яртта монда ферма эш кайный инде. Һәр кеше зурында. Жайланмас эш, үтмәс сынау юк дияргә ярата халкыбыз. Менә шундый үз эшен яраткан, тәүлекнең һәр сәгатендә эш дип чапкан хезмәт ияләре булганда, тирлекчелектә саннар югары үрмәли. Шытсу хуҗалыгы дәүләткә көн сайын 16 тонна сөт озата. Алия Галиуллина, Райля Галауина, Ирек Султанов, Татарстан яңалыклары, Саба районы.